Ефирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозучыларны барладылар. Ознакойда шашкы турниры узды. Джаз фестивале Әлмәт тамашачысын җыйды. Юл хәрәкәте кагыйдәләре машина йөртүчеләр өчен дә, җәяүлеләр өчен дә төп таләпләрнең берсе. Аларны үтәү кемнеңдер гомерен саклап кала ала. Әлмәттә хокук саклау органнары хезмәткәрләре тарафыннан берничә профилактик чара үткәрелә. Алар кысаларында тренировкалау буенча рейдта уздырыла. Тулырак Алия Бәйрәмалова. Рейд барышында ЮХИДИ инспекторлары машина йөртүчеләрен туктата һәм махсус приборлар ярдәмендә пыялаларның яктылык үткәрүен тикшерә. Согласно техническому регламенту Таможенного союза о безопасности колесных транспортных средств, светопропускание ветрового и передних боковых стекол транспортного средства должно составлять не менее 70%. Если этот норматив не выполняется, эксплуатация транспортного средства запрещена. Әлбәттә, тренировканың уңай яклары да бар. Кемгәдер якты кояштан качарга, башкаларга пластикны янудан сакларга, өченчеләргә салонның эшен чит күзләрдән яшәргә ярдәм итә. Әмма моңа да карамастан, башка яклары да бар һәм алар бик җитди. Тәрәзәне артык караңгылау законсыз, чөнки ул шоферның реакция вакытын бигрәк тә караңгыда арттыра ала. Бу фаҗигале нәтиҗәләр белән юл транспорт һәлакәтләренә китерергә мөмкин. В соответствии с частью 3.1 статьи 12.5 Кодекса Российской Федерации административных правонарушений за нарушение требований к светопропусканию автостекол предусмотрено наказание в виде административного штрафа в размере 500 рублей. Кроме того, сотрудник госавтоинспекции, выявивший нарушение, предупреждает водителя о недопустимости дальнейшей эксплуатации транспортного средства с затемненными стеклами и требует привести их в соответствии с нормативами. В случае повторного правонарушения водитель привлекается по статье 19.3 Кодекса Российской Федерации о административных правонарушениях за неповиновение законным требованиям сотрудника полиции. На нарушителя будет наложен административный штраф в размере от 2 до 4 тысяч рублей, либо административный арест на срок до 15 суток, либо обязательная работа на срок от 40 до 120 часов. Агымдагы елда 400-дән артык машина йөртүчесе административ җаваплылыкка тартылган. Әлмәт районы буенча ЮХИДИ бүлеге машина йөртүчеләргә юл хәрәкәте кагыйдәләрен төгәл үтәү кирәклеген искәртә һәм юлларда бик игътибарлы һәм сак булырга чакыра. Алия Бәйрәмалова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Күңелле рейдларда була. Мәсәлән, Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре халыкара хатын-кызлар көненә багышланган традицион акция үткәрде. Автоинспекторлар машина йөртүче хатын-кызларны гына туктатты. Ләкин күпләр көткән документларны тикшерү урынына бу көнне автоледилар, чәчәкләр һәм юлларда куркынычсызлык теләкләре алдылар. Бәхетле һәм гаҗәпләнгән хатын-кызлар акцияне оештыручыларга котлаулары өчен рәхмәт әйтеп, үз юлларын дәвам иттеләр. Сак юллар телибез, исән сау йөрегез, балаларны һәр вакыт дөрес эләктерә белегез. Музыка эстетик тәрбияләү юнәлешләренең берсе булып тора. Әлмәт дәүләт татар драма театры залында Татнефть хәйрия фонды ярдәме белән 9-нчы традицион джаз фестивале узды. Джаз гадәттә күп бәхәсләр һәм фаразлар тудыра. Гәрчә әлеге музыка сәнгате классика категориясенә елдан-ел якынлаша бара. Джаз очрашулары Әлмәт халкы өчен җылы традициягә әверелде. Фестиваль инде 9-нчы тапкыр уза. Фантазия оркестрының сәнгать җитәкчесе Юрий Щербаков сүзләренчә, бу елгы фестиваль Россия джазының 100 еллыгына багышланган. Столько лет подряд, когда происходит одно и то же мероприятие, это нам неустанно говорит о том, что если мы присмотримся, мы поймем, что это есть, это новые реалии, новые культурные реалии Дагестана, новые культурные реалии Альметьевска. И с этим необходимо, мне кажется, уже считаться и всевозможными способами и средствами подобные начинания, конечно же, как-то поддерживать. Сәхнәдә чит ил джазы йолдызлары Мәскәү, Санкт-Петербург, Ярославль, Казан һәм Әлмәтнең иң яхшы джаз музыкантлары һәм коллективлары чыгыш ясады. Оештыручылар тыңлаучыларга 180 минут җанлы, якты һәм онытылмас джаз стилендәге музыка бүләк итте. Импровизация һәм ритм иреге дөньясы фестиваль кунакларын кабатланмас эмоцияләргә күмде. Великое достижение для нашего города, то, что в нашем таком небольшом городе есть джазовый фестиваль. К нам приезжают такие звезды мировой величины, то есть не только российские, но и мировые.
Бөгілмәдә Ярослав Гашик әдәби мемориал музейында яңа күргәзмә ачылды. Онда Йорчаллыдан килгән яшь рәссам Анна Аксакова үз эшләрен тәкъдим итә. Рәссамның рәсемнәре гадәти түгел, ул картиналарын йоннан ясарга ярата. Картиналар белән март ахырына кадәр сокланып булачак. Айгөл Шәрәфиева тулырак сөйләр. Ярослав Гашик музейында эш кайный. Яшь рәссам Анна Аксакова картиналарын темалары буенча барлый стеналарга элә. Ул балачактан ук иҗат белән шөгыльләнә. Әмма профессионал картиналарын күптән түгел генә ясый башлаган. Бик кыска вакыт эчендә ул 80ннән артык рәсем төшергән. Бөгелмәгә 35 картинамны гына алып килдем. Хәзер барысында элеп куярга, сыйдырырга тырышабыз. Күргәзмәгә ничаклысы сыяр, әлегә әйтә алмыйм. Анна Аксакова картиналарын зәркән остазы кебек ясый. Йон рәсемнәрен пинцет ярдәмендә бер-берсенә йон җепселләрен уеп башкара. Бу эш белән теләгән һәр кеше шөгыльләнә ала ди рәссам. Бары тик эскиз белән материалны сайлый белергә генә кирәк. Йоннан башта ак бит ясыйм, аннары төсләрне сайлап рәсем төшерәм. Бу техника акварель кебек инде. Аермасы аз, картиналар ясый белергә генә кирәк. Сире шунда. Бөгелмәлеләр күргәзмәдә натюрмортларга, пейзажларга, әкият геройларына соклана алачак. Выставка необычная, удивительная, весенняя, но опять же ощущение праздничного настроения только что прошедшей Масленицы, оно тоже сохраняется. Представлены работы действительно необычные. Здесь вы сможете увидеть живопись, графику, батик и живопись шерстью, что у нас пока еще не выставлялось. Бу авторның 4нче күргәзмәсе. Бөгелмәлеләр картиналарны март ахырына кадәр карый ала. Күргәзмәне йон рәсем сәнгате буенча мастер-класс белән ябачаклар. Айгөл Шәрәфиева, Зирәк Сәйдкулов, Луч Әлмәт телекомпаниясының яңалыклар вакыты. Әлмәттә 2007-2008 елгы егетләр арасында бокс буенча республика беренчелеге уза. 11 мартка кадәр калабызның физик культура клиентында узучы ярышлар Татарстан бокс федерациясе тарафыннан оештырыла. Республика беренчелегенең тантаналы ачылышында Линә Хәсәншина булып кайтты. Бокс буенча колабызда узучы Татарстан беренчелегендә катнашучыларны иң беренче булып районның физик культура, спорт һәм туризм идарәсе начальнигы Дмитрий Бакалдин сәламләде. Ул Әлмәт районы башлыгы Тимур Нагуманов исеменнән һәркемне спорт бәйрәме белән тәбрикләде. Татарстан Республикасы бокс федерациясе җитәкчесе Сергей Игнатьев үз чыгышында 15-16 яшьлек республиканың иң яхшы боксчыларына зур казанышлар спорты юлында алга гына барырга, иң көчлеләргә җиңүче булырга теләде. Республика беренчелегендә катнашучылар 13 авырлык категориясында чыгыш ясый. Барлыгы турнирда 136 спортчы катнаша. Татарстан беренчелегендә катнашучылар республиканың 19 районыннан җыелган. Калабыздан 15 спортчы яклый. Алар 8 авырлык категориясында чыгыш ясый. Иң беренче очрашуларның берсендә 7 ел бокс белән шөгыльләнүче Әлмәтле Рамазан Салахов рингка чыкты. Эмоции бурные, потому что победа и вообще я давно не выступал на соревнованиях. Вот. Мне очень понравился бой. В первом бою у нас боксировал Салахов Рамазан, который одержал уверенную победу над соперником из Джалиля. У него предстоит еще 4 боя. Вот, как бы надеюсь, что он, которых выйдет победителем. В то же время отберется состав сборной Республики Татарстан, где будут проходить также сборы. И в дальнейшем они будут выступать на первенстве Первомайского федерального округа. Татарстан бокс федерациясе җитәкчесе Сергей Игнатьев республика беренчелеген уздыру урыны итеп Әлмәтне сайлау, нефтчеләр башкаласы һәр чак спортчан шәһәр булу, ә физик культура көллияте физик культура һәм спорт өлкәсендә яшь белгечләр үстерүче уку йорты булу белән аңлатты. Үзе дә биредә белем алган Сергей Михайлович бүген Татарстан Республикасы бокс федерациясе җитәкчесе генә түгел, Россия бокс федерациясе генераль секретаре урынбасары да. Для меня очень приятно, что сегодня колледж физической культуры, раньше он назывался техникум, абсолютно преобразился, я так понимаю, силами нефтяников. И, пользуясь случаем, хочется поблагодарить, конечно, руководство Татнефти за то, что создает прекрасные условия для занятий всеми видами спорта в городе Альметьевске и на юго-востоке Татарстана. Шуннан да спорт, сәламәт, актив физик яктан нык, психик яктан тотрыклы шәхесләр үстерә. Ә инде шөгыльләнергә теләк бар икән, уңыш бары тырышлыктан гына тора.
11 мартта республика ярышларының финалы узачак һәм җиңүчеләр Идел буй федераль округы беренчелегенә баручы боксчылар билгеле булачак. Лина Хәсәншин, Дамир Корбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт компаниясе. Ознакай шәһәренең физик мөмкинлекләре чикле балалар мәктәбендә шашкы уены буенча турнир үтте. Анда территориаль иҗтимагый оешма җитәкчеләре, район җитәкчелеге, гомумән шашкы уйнарга яратучылар катнашты. Теманы Эльмира Шарифуллина дәвам итә. Шашкы зирәкләр уены диләр. Шашкыны алысы да, кечесе дә яратып уйный. Ул уйлау сәләтен үстерә. Өлкән буын өчен аралашу чарасы булып та тора. Уеннарда районның иң актив ветераннары катнашты. Иратлар да, хатын-кызлар да уенда бик актив булды. Бик көчле ярышлар бара. Бер-беребез белән сынашабыз, көчләребезне сынашабыз. Хәзер инде шахмат уйнамаганга күп еллар үткән булса да, без шашкыны уйнауны онытмаганбыз икән әле. Очрашуда шулай ук юл хәрәкәте куркынычсызлыгы дәүләт учреждениесенең Азнакай районындагы профилактика бүлеге начальнигы Альмира Сәгъдәтуллина да катнашып, укучылар белән берлектә ветераннар алдында чыгыш ясады. Соблюдайте правила дорожного движения. Юлларда сак булырга өндәп, алар катнашучыларга яктылык кайтару элементлары, белешмәлекләр тараттылар. Чарада шулай ук аппарат җитәкчесе Айдар Хәлиуллин да катнашып, шашкы уйнауда үзенең осталыгын да тикшереп карады. Бары тик тигезлек, тыныч гаилә, тыныч тормыш, имин тормыш телисе килә. Барыбыз өчен дә хатын-кызларыбызга бигрәк тә инде хранительница мәчәгә ширләмичә матур иттереп киләчәктә дә бергәләшеп эшләрбез дип ышанып калабыз. Һәр вакыт шулай җылы каршы алулары өчен мәктәп коллективына катнашучылар рәхмәт сүзләрен җиткерделәр. Уенда катнашкан һәркемгә истәлек бүләкләр дә тапшырылды. Территориаль иҗтимагый оешма вәкилләре катнашындагы мондый ярышлар ел саен уза, ә быелгысында дуслык җиңде. Эльмира Шарифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты. Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Алия Бәйрәмалова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.